Хайырлы ерте, илнең төп телеканалында Татарстан яңалыклары туры эфир студиясында Чулпан Әмири безнең бүгенге чыгарылышты. Яңа ел бизәкләре Шүпрәле районының Кече Чынлы авылы чын әкият дөньясына әйләнгән. Үткәннәргә сәяхәт Түбән Камада Совет чор уенчыклары күргәзмәсе ачылды. Авыл спортына киң мәйдан. Актанышта район авыл җирлекләре арасында волейбол турниры тамамланды. Бүген 6-нчы чакырылыш Татарстан Дәүләт Советының 18-нче утырышы була. Көн тәртибенә 23 мәсьәлә кертелгән. Шуларның 6-сы республика закон проектлары. Депутатлар беренче укылышта оешмалар мөлкәтенә салым турындагы законга үзгәрешләр кертү, Татарстанда җирле үз идарә, капиталь ремонт, кече һәм урта бизнесны үстерү турындагы мәсьәләләрне карыячак. Шулай ук депутатлар индивидуаль торак йортларын төзүдә ил төбәкләрен финанс яклауын күздә тоткан проект белән Дәүләт Думасына мөрәҗәгать итәргә планлаштыра. Утырыштан тулырак мәгълүматны безнең киләсе чыгарылышларда карый аласыз. Киләсе 2021 елда республикада пенсияларны түләү 4-нче гыйнвардан башлана. Түләүләр почта элемтәсенең республика бүлекчәләренең эш режимын исәпкә алып башкарыла. Пенсия акчасы эш көннәрендә дә, бәйрәм көннәрендә дә китерелә. Шунысы мөһим, 2021 елның 1-нче гыйнварыннан банк картасына пенсия алучы республика халкына түләүләрне күчерү МИР милли түләү системасы карталары аша башкарылар дип хәбәр итә Пенсия фонды бүлегенең матбугат хезмәте. Казандагы барлык җәмәгать транспортында җылыту детальларын алыштырачаклар һәм янгын сөндерү өчен өстәмә җиһазлар урнаштыралар. Бу хакта матбугат конференциясендә Татарстан башкаласы башкарма комитетының транспорт комитеты рәисе Айдар Габделхаков сөйләде. Тузган электр җиһазларын һәм шелтәрләрен алыштыру 31 декабрьгә кадәр төгәлләнергә тиеш. Җәмәгать транспорты хәрәкәтендә үзгәрешләр булса, моны вакытлыча күренеш дип карарга һәм аңларга кирәк. Исегезгә төшерәбез, ел башыннан Казанда 3 трамвай, ноябрь ахырыннан бирле 4 автобус янган иде. Башка хәбәрләргә күчәбез. Республика шәһәр районнарында чыршы шәһәрчекләре ачыла. Казанда исә төп чыршыны рәсми рәвештә Казан гаилә үзәге янында иртәгә 24 декабрьдә тәкъдим итәргә җыеналар. Республика хөкүмәтендә узган очрашуда яңа ел каникулларын ничек файдалы итеп үткәрү мөмкинлекләре турында сөйләделәр. Казан паркларында, скверларында чыршы утлары балкый инде. Республика башкаласында 30 урам һәм 16 парк бизәлгән. Һәр районда чыршы ачу тантаналары башланды. Казанның гаилә үзәге янындагы төп гүзәл шәһәр халкын 24 декабрьдә сөендерәчәк. Татарстанның башка шәһәрләрдә калышмый, әлбәттә Түбән Камада, Чаллыда чыршы бәйрәмнәре ачылды инде. Республика чыршысы бәйрәме 3 этапта уза. Быел анда 8 меңнән артык бала һәм яшүсмер чакырылды. Бердәмлек, берләшү темасы бәйрәмнәрнең төп темасы булачак. Кунаклар чыгышлары да шуңа багышлана. Дед Мороз у нас в связи с возрастом 65+. Безнең әкиятның сюжеты өчен барлыкны чагылдыра. Шикләүләр бар. Кыш бабай үзе дә 65 яшын узган өлкәннәр рәтенә керә. Пандемия шартларында балалар бүләксез калырга тиеш түгел. Шәһәр чыршысы гаилә үзәге янында 24 декабрьдә ачыла. Оештыручылар якты иллюстрация, матур ачылыш вәгъдә итә. Елочный городок у центра семьи Казан. Это 35-метровая елка, очень интересного конструктива. Казан гаилә үзәге янында 35 метрлы чыршы куелды. Бик кызыклы конструкция. Гаҗәеп матур рәсемнәр белән бизәлде. Анда һәр сәгать башында яктылык музыка тамашасын карарга мөмкин. Гыйнвар айы программасында төрле яшьтәге кешеләргә 130 тамаша һәм концерт каралган. Барысы да эпидемиологик хәлне катлауландырмас өчен урамда уза. Петербург театр гастрольләре, Снеговики урам спектакле, Кыш көчмә студиясе балалар спектакльләрен тәкъдим итә. Расписание Мәдәният министрлыгы сайтында һәм мэрия сайтында урнаштырыла. Фарис Мөхәммәтов, Зарина Сәйфетдинова, Сергей Павлухин, Татарстан яңалыклары.
Республикабызның шәһәр районнарында да яңа елга әзерлек тулы куәткә бара. Түбән Каманың Боз сарайында Совет чоры күргәзмәсе ачылды. Анда 20 гасырның беренче яртысындагы яңа ел уенчыклары тәкъдим ителгән. Бирдә 500-гә якын экспонат урын алган. Аларны нефтехимик эзләнү отряды музеена шәхси коллекционер бүләк итә. Тарихи уенчыклар турында алдагы репортажда. Чыршыга эленгән менә шушы уенчыклар караганнан соң мин үземнең балачакка кайтып килгән кебек булдым. Менә шушындый уенчыклар белән без дә бизи торган идек. Әлеге уенчыклар тумышы белән Советлар Союзыннан Дилбәр Нургалиева өчен алар кадерле экспонатлар һәм дуслар гына түгел, балачак хатирәләрдә һәр берсенең үз тарихы бар. Үткәнен белмәгән халыкның киләчәге юк дип әйтәләр безнең татар халкында. Шуның өчен бүгенге оештырылган күргәзмә ул бик үзенчәлекле, бик тирәнтен, бик күңелле һәм бик кирәкле. Яшьләр өчен, балалар өчен мондый күргәзмәләрне оештыру кирәк дип уйлыйм. Совет чоры яңа ел уенчыклары күргәзмәсе Түбән Кама Боз сараенда Биредә 500-гә якын экспонат урын алган. Аларны нефтехимик эзләнү отрядының хәрби дан музеена шәхси коллекционер бүләк итә. Аның исеме әлегә сер булып саклана. Экспозицияның нигезендә яңа ел тематикасы юкка түгел. Хәкияти бәйрәм сугыш чорының барлык сынауларын үтәргә көч биргән. Уенчыклар тыныч тормышка ышаныч тудырган. 1936 елда яңа ел бәйрәмен каршылау алдыннан мамыктан яңа ел уенчыклары ясый башлыйлар. Мамыктан Кышбабай, Кар кызы, снеговиклар ясыйлар. И шушы вакытта кибетләрдә бөтен мамык бетә, клей бетә, ленточкалар. И шушы мамыктан бик матур игрушкалар ясыйлар. Тарихи экспонатларны теләге булган һәркем килеп бушлай карый ала. Яңа елга кадәр күргәзмә Түбән Кама Боз сараенда эшләячәк. Бәйрәмнәрдән соң ул нефтехимик эзләнү отрядының хәрби дан музеенда урын алачак. Рошния Сибатова, Булат Абдельманов, яңалыклар. Яңа ел алдыннан Чүпрәле районының кеше Шынлы авылы да шын әкияти дөньяга әйләнгән. Ел сайын авылның йөзләгән гаиләсе йорт яны территорияларын бизәп, бәйгедә катнашып, иң матур ишек алды исеме өчен көрәшә. 5 еллык традицияны монда җирле агрофирма җитәкчесе башлап җибәргән. Кеше Шынлы авылыннан безнең чираттагы репортаж. Хафизовлар йорты алдындагы территориядә бер юлы берничә әкият геройлары урын алган. Мич башында утыручы Емеля, чыршы астында утыручы Шибәр Настенька, төрле җәнлекләр. Барлык фигураларны да диярлек Радик һәм Гөлназ кардан ясаганнар. Аларның бөтен эшенә бер атнага якын вакыт киткән. Карлардан иеп, сулар белән, боз белән туңдырып, краскалар белән буядык. Без бүгенге секендә әкияттән изекләр алырга тырышабыз инде. Әкият изекләре бик киңелле үтсен өчен, менә шундый әкияттән изекләр ясадык инде. Узган ел Хафизовлар Буратино һәм аның дусларын катырып беренче урынны алганнар, пешән чапкыч отканнар. Әмнә Венера Сафина конкурста беренче тапкыр катнаша. Кардан сыннарны оныгы өчен ясый башлаган. Әкият шәһәрчеге барлыкка килүен үзем дә аңламый калдым ди. Конкурс için değil, просто для alanlar için yasadım. Kiç bilen yasayımın, üzüm için, üzümüzün için yasadım. Салиховлар капка төбендә исә шын кеше фигуралары, үгез чигелгән арба урын алган. Каркасы агачтан ясалган үгезгә шын тире япканнар. Башын беркеткәннәр, мөгезе дә тора. Аны без инде үзебез уйлапшып, шулай ясарга тырыштык. Үзебез ясадык. Матур булсын дигәндә яңа ел бит. Шуңа күрә үзебезнең кешебез белән үзебез эшләдек. Салиховлар мондый креатив алым конкурста беренче урынны алырга ярдәм итәр дип өметләнә. Катнашучылар бик күп. Авылда 300-гә якын гаилә йорт яны территориясен бизәгән. Авыл үзәге дә шын мәгънәсендә балкып тора. Биредә бөтен нәрсә, хәтта газ үткәргеч торбалар да яктырткычлар белән бизәлгән. Сүз уңаеннан яңа ел традициясенә җирле агрофирма җитәкчесе Борис Гафуров нигез салган. Моннан тыш ул инде 5нче ел һәр йортка бушлай яңа ел чыршылар өләшә. Һәр елны 50 штук юлка чыршылар кайтарабыз. Аларны һәрбер халыкка өләшеп чыгабыз, бирәбез. Халык үзе ала, үзләре бизиләр. Шынлылар әйтүенчә, яңа ел атмосферасы авылда язга кадәр саклана. Алсу Самигуллина, Селин Хасанов, Татарстан яңалыклары.
25 декабрда Республика Кон үзәгендә яңа ел донорлык акциясе узачак. Барлык катнашучылар өчен бүләкләр әзерләнгән. Акция Җиңү проспекты урамы 85-нче йорт адресы буенча иртәнге сәгать 8-дән 12-гә кадәр үткәрелә. 18 яшьтән алып 55 килограммнан да ким булмаган авырлыгы булган һәр сәламәт кеше донор була ала. Үзең белән паспорт һәм СНИЛС булырга тиеш. Әлмәттәге мәдәният учреждениелары ковид госпиталена яңа ел бизәкләре, төрле уенчыклар бүләк иттеләр. Район мәдәният йорты, туган якны өйрәнү музее һәм картиналар галереясы хезмәткәрләре сәламәтлек кор бөртекләре дип исемләнгән акциядә катнашып, госпитальгә үзләре ясаган 500 бәйрәм бизәге тапшырды. Кар бөртекләре, чыршылар, бизәү әйберләре. Мәдәният хезмәткәрләре яңа елга бизәү әйберләрен госпитальгә тапшырды. Биредә ковидтан, пневмониядән дәваланулар. Уенчыкларны мәдәният хезмәткәрләре үз куллары белән ясаган. Частичку с души вложили в эти. Бизәү әйберләрен бар күңел җылыларын салып ясадылар. Чыршылар, кар бөртекләре барысы да күз явын алырлык матур. Алар авыруларның кәефен күтәрер дип ышанабыз. Мәдәният хезмәткәрләреннән бүләкләрне район үзәк хастаханәсенең өлкән шәфкать туташы кабул итте. Ләйсирә Җәлалова аларның авыруларга да, медицина хезмәткәрләренә дә бик ошавын әйтте. Хочу сказать слова благодарности. Мәдәният шәһәр музее хезмәткәрләренә безгә бүләк ясаулары өчен зур рәхмәтебезне җиткерәсебез килә. Бу авыручылар өчен бик авыр вакытта, пандемия чорында рухи теләктәшлек билгесе. Чыршылар, матур итеп бизәлгән кабинетлар аларның кәефен күтәрә. Тизрәк терелергә булыша. Сәламәтлек кар бөртекләре акциясендә Әлмәт районының 50 мәдәният йортының сәнгать җитәкчесе катнашты. Алар тарафыннан барлыгы 500-гә якын яңа ел бизәкләре ясалган. Выполняли снежинки, изготавливали елки. Кар бөртекләре, матур итеп бизәлгән чыршылар барысының да күңелләренә хуш килер дип уйлыйбыз. Барлык әйберләрне кул астында булган материаллардан ясадык. Бу яңа елны госпитальдә каршылаучыларга зур бүләк булды. Алар бәйрәм алдыннан төшенкелеккә бирелергә тиеш түгел. Госпиталь бинасын медицина хезмәткәрләре үзләре бизи. Яңа ел төрендә аларның кайберләре госпитальдә кизү тора. Авырулар белән бергә яңа елны каршылыйлар. Барысында авыруларның тизрәк дәваланып чыгу өмете берләштерә. Фарис Мөхәммәтов, Рената Сәйдгәрәева, Тимур Туманов, Татарстан яңалыклары, Әлмәт. ТССРның 100 еллыгы уңайыннан Казан Кремле музей тыюлыгында Татарстан дөнья киңлегендә дип исемләнгән күргәзмә эшли башлады. Ул Татарстан Республикасы президент аппараты һәм республиканың мәдәният министрлыгы ярдәмендә оештырылды. Күргәзмәне беренчеләрдән булып безнең хәбәрчебездә күреп кайтты. Күргәзмә республиканың 1990 еллардан алып бүгенге көннәргә кадәр халыкара мөнәсәбәтләрен чагылдырган экспонатларны үзенә туплаган. Алар Татарстанның халыкара партнерлары белән багланышлары, мәдәни һәм икътисади хезмәттәшлек тарихы, илләр арасында тынычлык һәм тотрыклыкны саклау турында сөйли. Күргәзмәдә төрле визитлар һәм очрашулар вакытында Татарстанның беренче затларына бүләк ителгән дипломатик бүләкләр тәкъдим ителә. Күргәзмәне Казан Кремле музей тыюлыгында Татарстанның дәүләтчелек тарихы музеенда күрә аласыз. Күргәзмәдә Татарстан Республикасының беренче президенты Минтимер Шәймиев һәм хәзерге президенты Рөстәм Миңнехановның халыкара визитлары һәм очрашулары вакытында бүләк ителгән фоторәсемнәр, бүләкләр, рәхмәт хатлары тәкъдим ителә. Күргәзмәдә урын алган ат кылы белән кулдан тукылган гасырлар төпкеленнән Бурятия Республикасының бүләге аеруча игътибарны җәлеп итә. Экспонатлар арасында халыкара төрки мәдәнияте, Тюрксойның истәлек билгесе һәм Кытай Халык Республика осталары ясаган каллиграфия җыелмасында күрергә мөмкин. Күргәзмәнең үзенчәлекле бизәге Япония, Сәгуд Гарәбстаны белән бәйле экспонатлар. Моннан тыш, масса күләм һәм дөнья күләм спорт ярышларында бүләк ителгән сувенирларда урын алган. Күргәзмә 2021 елның 28 февраленә кадәр эшли. Ләлә Зайнуллина, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары. Ниһаять, күптән көтелгән шигырь китабы дөнья күрде. Танылган журналист, Татарстан Яңа гасыр каналының алып баручысы Илдар Кыямовның фәлсәфи, матур шигырьләр язганын күпләр белми дә торгандыр. Җырларымда җир суым дип исемләнгән китап Татарстан китап нәшриятендә әзерләде. Яңа китапка Илдар Кыямовның төрле елларда язылган 100-гә якын шигыре кергән. Ул аларны сабый чагыннан ук яза. Хәзердә иҗаттан туктаганы юк.
Жырларымда жир сөүем басмасы Илдар Кыямовның 50 яшьлеге уңайынан иганәчеләр ярдәме белән нәшер ителде. Аларның шын мәгънәсендә замана каһарманнары дип йөртәләр. Казанда безнең заман каһарманы һәм кечкенә геройлар форумы премияларын тапшыру тантанасы үтте. Лауреатлар арасында табиблар, педагоглар, волонтерлар, хәтта яшь кенә булсалар да, инде батырлык эшләргә өлгергән балалар да бар иде. Кечкенә геройлар үзләренә карата айрыуча зур соклану уята. Оларча җитди батырлык эшләп ихтирам яулаганнар. Әнә Иван Павлинов яңгын вакытында кечкенә эш энесен уттан, 13 яшьлек Анна Соловьева бассейнда баткан 7 яшьлек баланы коткарып калганнар. Лауреатлар 64-әү. Алар арасында пандемия вакытында эшләрен дәвам итүче табиблар да бар. Сергей Кривошапка ярты ел буе ковид госпиталендә эшләгән. Батырлыкка һәр вакыт урында, вакытта табыла. Берәүләр өлкәннәргә азык-төлек китергән, икенчеләре чиста экология өчен көрәшкән, өченчеләре кешеләрне уттан коткарган, хәтта бала тудырырга да булышканнар. Премияны 5 ел элек Бердәм Россия партиясенең яшь гвардиячеләре һәм активистлары гамәлгә куйды. Башлангыч офыкларын җәйде. Батырлык үрнәкләре күп. Кайсылары кешеләрне хәвефле хәлләрдә, суга баткан яки янгын чолганышында калганда коткара, икенчеләре урманнарны, елга-күлләрне чүп-чардан чистарта, кайберәүләр мохтаҗларга, инвалидларга булыша. Хәзерге чорның төрле яшьтәге геройлары дипломнар һәм истәлекле бүләкләр алды. Фанис Мөхәммәтов, Ралина Абрамова, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары. Яңа ел якынлаша. Авыл хуҗалыгы министрлыгында да бәйрәм алдыннан киләсе ел символы үгезләр үрчетү белән шөгыльләнүче предприятиегә пресс-тур оештырылды. Уникаль токымлы үгезләрне Биектау районында үрчетәләр. Безнең республикада үстерелгән элиталы токымлы үгезләр сәламәт булулары һәм үзенчәлекле холыклары белән аерылып тора. Биектау районыннан безнең репортаж. Иң яхшы, иң чиста токымлы үгезләрне аристократлар нәселеннән дип әйтергә була. Биредә токымлы үгезләр үстерәләр. 2021 ел символының холкын инде. Тышкы кыяфәткә көчле, тыныч, тик тормас үгез. Әлеге хуҗалыкта бу хайваннарны нәселне дәвам итү өчен үстерәләр. Хәзерге вакытта нәсел предприятиесендә төрле токымлы 60 баш үгез исәпләнә. Татарстанда берничә токымлы нәсел үгезләр үчетелә. Алар белгечләрнең даими күзәтүендә торалар. Тугашта кушамат тагылар. Голштин токымлы Америка үгезенә Айрон исемен кушканнар. Хәзер аның 3600 нәсел дәвамчысы бар. Сыерларның барысы да көр, нык, яхшы сыйфатлы, мул сөт бирәләр. Селекционерларның әйтүләренчә, бу сыерлар озын гомерле дә. Үгезләрне бирдә җентекләп күзәтеп торалар. Хәтта кышында алар совхозда йөри, төнлә җылы коралтыда торалар. Расписание буенча балансланган туклыклы азык ашаталар. Есть и такие параметры, которые дают оценку, в частности, здоровью этого животного. Бу үгезләрне бәяләү чикләре бар. Физик хәлләре даими контрольдә тотыла. Тукландыру рационын да белгечләр гел тикшертеп, яңартып торалар. Ырлык сыйыклыгының сыйфаты лабораториядә тикшерелә. Селекционерлар иң яхшы үрнәкләрне сайлап ала. Нәселле маллар үчетү өчен бу бик мөһим. Ания Габадуллина, Рамзил Мигранов, Татарстан яңалыклары. Хәзер спорт темасы турында. Авыл спортына киң мәйдан. Актаныш районы авыл җирлекләре бер ай дәвамында иң көчле волейбол җыелма командасын ачыклады. Җиңүчеләр кем? Алдагы язмада. Финалга 8 команда чыкты. Актанышбаш командасы район чемпионы булды. Киров һәм Шалманарат командалары призлы урыннарны алды. Җиңүчеләрне кубок, медальләр белән бүләкләделәр. Быел үзенчәлекле ел. Бу афаттан котылыр өчен даими рәвештә хәрәкәттә булырга кирәк, физкультура спорт белән шөгыльләнергә кирәк. Башка юлы юк. Физкультура спортка чакырам, хәрәкәтләнергә чакырам. Әйтәм бит, бу афаттан котылыр өчен bütün профилактик чараларны да кулланырга кирәк. Күбрәк сафлада ягырга кирәк, күбрәк инде хәрәкәттә булырга кирәк. Шулай булганда районыбыз халкы сәламәт булыр, исән булыр. Бергә шушы авыр чорны бергә кичереп, үткәреп җибәрергә мөмкинлек бирер.
Ярышлар авыл кешеләренең волейбол белән кызыксынуын yana bir кат раслады. Районда язгы чәчү, урып җыю тәмамлангач, төрле спорт чаралары үткәрелә. Оешма предприятиеләр арасында волейбол ярышлары узган иде инде. Яңа ел каникулларында татарча көрәш, чаңгыда узышу, өстәл теннисы, бадминтон, хоккей ярышлары оештырыла. Авыл яшьләре, көтү балалар дип әйтер идем. Җәй көне иде безнең булды футбол ярышлары, авыл яшьләре арасында волейбол ярышлары, хоккей ярышлары була. Һәм менә шушы инде бер системага кергәч, чыннан да авылдагы яшьләрне туплый. Һәм кич белән менә алар инде сәламәт яшәү рәвешендә тәрбияләнә. Команданы әзерләүнең үз эшкәрлекләре бар. Киров авылының эшмәкәрләре командага матди ярдәм күрсәткән. Бердәнлектә көч диләр. Былтыр Кировлылар 3нче урын белән канәгатьләнсә, быел тагын бер баскычка күтәрелеп 2нче урынны яулады. Команданы туплау авыр булмады. Мәктәп директорыбыз Магдан Пайрис туплады. Рәхмәт. Узганда шул туплаган иде. Капитаныбыз да ултыра. Рәхмәт. Үзебезнең авыл егетләренә, читтә эшләүче, үзебездә пропискада булган егетләребез кайттылар. Без дә рәхмәт алырга. Иң яхшы сакчы исеменә Шалманараттан Фәрхәт Ризванов лайык булды. Иң яхшы һөҗүмче булып Кировтан Дмитрий Акимов, иң яхшы берләштерүче булып Актаныш баш авылыннан Илгиз Газетдинов танылды. Ярышларның иң өлкән уенчысы Киров авылы командасыннан Илдас Мортазинга истәлеккә волейбол туын бүләк иттеләр. Фарис Мөхәммәтов, Ләйсән Газизова, Татарстан яңалыклары, Актаныш районы мәгълүмат үзәге. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Әмин, Чулпан Әмири бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Сау сәламәт булыгыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Иртәгә шул ук вакытта, иртәнге сәгать 9-да очрашырбыз.